Дәвам итәбез. Икенче бүлек. Хөрмәтле җәмәгать, дәвам итәбез. Гафу итегез, ул менә өзелеп китте. Хәзер кыш инде ул менә әллә суыкта гел видеолар төшергәнгә күрә ул ничектер сбой дип әйтәләр бит урысча. Әзрәк нитә инде тырышмый инде элеккечә җәй көнне җәй көнне кебек эшлисе килми. Шуңа күрә әйтәсе килә, бу менә икенче бүлекне сезгә тәкъдим итәсем килә. Безнең шул Агафуровлар бер туганнар хакында видеомны дәвам итәсем килә. Ул менә әйтәсем килә, мин башлап җибәргәнем. Аларны тормышы хакында мин анда бераз хата әйтеп куйганым. Вайнер урамында анда хатта кибетләр хуҗалары булса да, теге сәүдәгәрләр нинди булса да, алар, мәсәлән, беренче катта, күбесендә беренче катта кибете булган, икенче катта үзләре яшәгәннәр. Ә менә Агафуровлар аерым яшәгәннәр, алар менә мин аңлыйм инде, чөнки җәяү барсаң да ерак түгел ул. Болай якын дисә була. Мин анда Екатеринбург шәһәрендә булган чакта хатта мин анда җәяү тиз генә барып җитәдер идем. Шул Агафуровлар йортында. Болар аерым торган инде, аларның кибете аерым булган. Менә шунда алар акча эшләп инде, сәүдә эшләп, баеп, шунда инде өләшкәннәр. Менә мин шуларның теге гел онтам да торам, шундый бер катлаулы яһудиның фамилиясен ашаган, ул революционер, ул теге Шейкман, әйе, Шейкман, яһуди дигән шул искә төште, Шейкмана. Бәлки Шейкмана урамы шунда. Мин анда шунда барып караган идем, шул таштан салган, кирпечтән салган бина шундый, шунда йөргән идем. Анда искә төшердем, мин ул металлы шул хәйрия, хәер, хәер дип таратып йөргәннәр инде гаетләрдә, сабыйлар, ул менә кемнең мохтаҗ булган инде, балалары шунда укыганда аларга инде ул гаит вакытны бигрәк тә шундый сөенечле мизгелләр булган дип, мин менә инде урыс әйтә воображение ди, хыялланамын, хыялланумы, нәрсә дип татарча әйтергә инде менә хыяллану инде. Икенче бәлки ул яңгырыйдыр әле ул мәгънәсе, мин бер искә төшсә әйтермен әле. Шуны әйтәсе килә, ул сабыйлар өчен мин дә менә шул искә төшерәм дә күз алдына китерәм, әйтәм, сабыйлар ачлы-туклы яшәгәннәр, хатта без Габдулла Тукайында бит вакытында нигә барган ул торган Урал, Урал Җаек, Җаек шәһәрендә торганда алар ачлы-туклы яшәгәннәр. Теге нәрсә дигән алар, чәйдаш дигән алар. Ничек базарга барып шәкертләр бер кисәк ит алып, шуны кисеп, һәркайсы үз, һәркайсы ит алып бер кисәк кечкенә генә шуны бер савытта пешергәннәр, ә ничек ялышып китмәсен дип, алар шундый теге җип белән бәйләп пешергәннәр кастрюльгә. Шунасын пешкәч алып ашаган һәркайсы. Шурпасын инде бүлеп эчкәннәр инде. Шул менә мин әйтәсе килә, ул вакытта катлаулы булган, авыррак яшәгәннәр, монда да хатта шулай булгандыр хәлләр. Менә әйтәсе килә, бу ул алар ярдәм итеп торганнар менә. Монда урысча бар да инде алар хакында. Алар ярдәм итеп торганнар хатта. Ә, инде кемдер әйткән, рәхмәт сезнең шул теге безгә ярдәмегез өчен дип, акчалата менсем. Алар инде шундый бик тыйнак адәм булгач, бер туганнарын берсе әйткән инде, акча килеп торганда имеш, ал ни безгә без кызган кызганмыйбыз дигән имеш. Жәлләмибез ягъни. Ә ул хак сүз булмаган, чөнки ул вакытта аларның Эше, бизнес дип атыйлар инде хәзер, бик җиңел бармаган. Хатта алар банкрот, банкрот чигендә генә торганнар икән. Ә шуна карамастан, халыкка алар ярдәм итеп, ярдәм итеп торганнар үзенә калса. Шундый менә безнең киң күңелле татар сәүдәгәрләре булган. Мин инде әйтәләр, в чей камень огород дип, бик шуңа күрә артык Мин аны әйтәс, әйтмис, әйтәсем килми инде менә безнең хәзерге сәүдәгәрләр шулай кысып торалар акчасын дип. Әле Габдулла Тукай бит вакытында әйткән, урыс мәсәлән байыса, сәүдәгәре ди, ике, ул ди чиркәү төзи ди, татар байыса икенче хатын ала ди. Мин әйтеп тормыйм инде, әйтмим инде, әйтәсем килми, менә безнең татарлар шулай байлар, икенче хатын тоталар, нитәләр дип, ярдәм итмиләр дип әйтмим. Әмма алар онытмаса инде шул сабыйлар, чөнки безнең халкыбызның горурлыгы ул менә шул сабыйларда, өмете безнең халкыбызның. Алар шул сабыйлар башта күзгә ташланмый, ә бара-бара алар шундый дан, данлы, танылган шәхесләргә әвереләләр бара-бара. Кояш та бит ул, беләсезме, җәмәгать, таң ату алдыннан күренми кояш, әз генә нуры гына нур гына сибеп тора ул. Шул кебек кайсы адәмнәр теге шундый сәләтле, үзебезнең милләтебезнең данын үстерә торган шәхесләр, алар кечкенә чакта бик күзгә ташланмый. Күзгә ташланмый алар беркайчан да. Ә ярдәм кирәк. Әле вакытында әйткәннәр бит акыллы сүз. Шундый сәләтле адәмнәргә ярдәм итәргә кирәк, чөнки сәләтсез адәм үзе ул ди тишеп чыга. Ниенә ди, үзенең максатына ирешә ди, болай да ирешә ди ул ди, теге надо помогать людям с талантом, талантом надо помогать ди, потому что люди без таланта пробьют, бездари пробьются сами дигән. Шуңа күрә әйтәсе килә, хәзерге вакытта да менә ярдәм итеп торырга кирәк. Бер ягыннан инде хак сүз инде ул, инде ни бәхәссез инде сүз, мәсәлән, картларга ярдәм итергә ансы, әйе, ә менә киләчәк буыннарга ярдәм итү, минемчә, ул безне менә халкыбыз бигрәк тә шул сәүдәгәрләр акчалата ярдәм итә алган адәмнәрнең алдында иң зур бурыч. Алар чөнки безнең милләтебезнең киләчәге, өмете. Менә инде революция башлангач, сөйләп киткән мин беренче бүлектә, алар шул теге ерак ерак көнчыгыш якка күчкәннәр. Шуннан соң аннан Япониягә, ә соңыннан инде мин әйтмәгән идем, Кытайга хәтта күчкәннәр алар. Чөнки менә төрле үзгәрешләр булгач инде тормышта шунда күчкәннәр. Инде сөенечкә каршы, аларның биналар сакланып калган, хәтта хәзер дә әле бар. Аны бер вакытта менә төзәттеләр инде. Төзәттеләр. Ә менә нәрсә булган монда СССР чорында, кызганычка каршы, мин әле кызыксынмадым да. Әгәр дә мин белеп торсам, мин аны ничә тапкыр шушы җиргә килеп карап, кызыксынып йөрим. Менә шул ни инде наданлык, җәмәгать. Мин Екатеринбург шәһәрендә университетта укыган чакта, университетта укыган чакта җәяү кайтадыр инде, мәсәлән, Чапаев урамында барокко дигән стильдә эшләнгән биналар янында бер вакытта бинасында 20 минут чамасы булдымы, шунда 20 минут карап тордым, кызыксынып. Хәзер дә мин әле ул Екатеринбург шәһәрендә барганда мин аларны карыйм, карыйм, күзләрен алып булмый аларда. Нинди матур шундый архитектура. Хатта Сталин чорында җитештергән конструктивизм да аларның да бер кызыксынган җирләр, кызыксындыра торган җирләре бар. Бездә Казанда алай юк инде ул андый хәл. Әле төзелеп шул теге Казанның 1000 еллыгына башлаган бәйрәм алдыннан алар яңарта башлаганнар ие. Анда Берничә биналарны җимереп ташладылар. Ну, алар бәлки инде шулай шундый хәлгә килгәндер инде алар. Чөнки аларны яңартырга бик күп акча кирәк. Ә менә Екатеринбург шәһәрендә әйтәсем килә. Күп биналарны яңарттылар. Анда мин студент чагымда тулай торакта тордым. Ерак та түгел яшидер безнең авылдашның малае. Шул Виктор Николаевич Попов дигән, ул, мәсәлән, шунда элек мин каравылчы булып йөри идем студент чагымда, анда стройка дип әйтәләр шунда. Ә соңыдан ул 90 елларда гөрләп киткән инде, шул биналарны яңартып, кайдандыр хөкүмәт акча тапканмы, банклар көчле, анда хәзер котырып тора инде Екатеринбург, теге Ханты-Мансийский милли, Ханты-Манси милли округның банк акчалары һәр һәр әйләнеп ята инде шул Екатеринбургта дип шулай сөйләделәр миңа. Акча җитәрлек, шуңа күрә алар күп йортларны яңартып куйдылар инде. Ну, менә әйтәсем килә, бик зур рәхмәт менә шул урыс шәһәре карамастан, урыс шәһәре булса да, татарларны онытмыйча, алар менә китап китап эчендә ничек китапны игътибары инде, мәсәлән, ничәнче 60 гафу итегез, 53нчеме биттә әле менә калын шундый китапта алар безнең халыкны онытмыйча искә алып шул без татарларны ансы да инде минемчә ул ни әһәмиятле. Ә бу менә чемпионат булды, узды. Мин аны сезгә бәлки аерым сөйләп җибәрермен, теләсәгез. Ә шушыннан мин тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сезгә бу кызык булды дип ышанам. Кызык булды дип. Чөнки халкыбызның тарихы, халкыбызның әһелләренең Шул шәхесләрнең тормышы, минемчә, һәр татарны кызыксындырырга тиеш. Шул шунда безнең буыннарның инде нәрсә дип чылбыры өзелмәячәк. Хәтер чылбырымы нәрсә инде дип әйтергә була. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сау булыгыз.